Хөрмәтле тамашасы, мин ике кызыкка айранда утырам. Справка бар, онда язылган парень с того света дип алган. Минем гомумән өем булды парк Аксакова. Кеше бәхетенә үрелмәгән. Сагыдулла бай кетте. Тормышта үбешү булмаймыш. Мин аңламай Мына күрәгезсә, юмор кимәле. Милли яшьләр театрында хүлпәнерәк. Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле егетләр, кызлар, агайлар, апайлар һәм уларның балалары, кызлары, кемдер еще, малайлары. Вот, в общем, биш бармак шоу үзенең юлын, үзенең шоуын дәвам итә. Һәм безнең бүген кунакта Көтелмәгән кунак. Көтелмәгән кунак, әлбәттә. Беренче тапкыр, беренче биш бармактың шоуларында, тәвәтәмен сыгаштарында ул булды алып барысы. Но ул безнең якын дусыбыз. Ул бик ул күп кешеләр уны беләләр. Һәм күп кешеләр уны белмәйләр. Күп кешеләр уны белү, күп кешеләр уны белмәйләр. Күп кешеләр уны беләләр һәм уга хоразларын без әзерләдек. Уга шәһидкә без хоразларны әзерләдек. Каршы алыгыз безнең бүген кунакта Шәһид Хамматов. Элек без башлаганда комедия башкортста эшләгәндә ул Шәһид Башкорт Хамматов. Шәһид Башкорт Хамматов. Каршы алыгыз. Һәм әлбәттә без башкортлар түгел, без калгандар. Һәм каршы алыгыз. Шулай ук минең ярдәмче тетем. Алып барусын биш бармак шоуның җитәкчесе Урал Каримов. Урал Башкорт Каримов. Башкорт Киндик Каримов. Урал Киндик Каримов. Һәм Илһам Бурзой Ишкинин. Һәм алып барусыһы мин инде Илһам Ишкинин, Бурзой МС. Заставка урынына булды. Заставка урынына булды. Зур рәхмәт. Әйдәгез, башлап китәйек. Шәһид Хамматов бездә кунакта. Сәлам Шәһид. Рәхмәт, килгәнең өчен рәхмәт. Һәм беренче һорау Юн исештә. Илһам әйтте бит инде. Егетләр, тыныч булыгыз. Илһам әйтте бит инде, һине бөтәһе дә белә. Әмма кайда һин тудың? Һин бөтәһен дә беләңме? Нисек үстең? Шул туралы һөйләп җибәр әле, бәлки беркем белмәйдер. Так, дөньяга килгәннән буе. Тормышың хата булды. Тормышым ма килгәндә Хаталарың булыр тормышыңда, тормышың хата булмаган шей. Ярай, һөйлә, баласагын кая тудың? Кыскасы, тудым нимә беренче гыйнвар. Сагат таңгы 5-нче яртыла. Беренче гыйнвар ул кайда? Хорауына җавап бирә. Шыршы төбендә дип әйтмәйм, әлбәттә беренче гыйнвар минең туган көнем. Син яңа елда яратмайсың шикелле. Юк. Яңа елда юк без эшләйбез. Тормышыма килгәндә, әгәр дә 7 генә әйткәндә, моны мөгъҗиза тидер бит, мөгъҗиза тибе. Моны минем уйласам, бу минем өчен иң зур мөгъҗизаларның берсе, чөнки мин туганмын, бактыян елдар үтүме әсәйем әйтте, мин туганда гомумән тын алмаганмын. Йөрәктә дөпелдәмәгән, хатта справкала бар. Мин туганмын, әсәйем аптыраган, шаңкагандыр инде, мине халык кугандар, әсәйем әйтмешләй мине нидер бер мешокка төргәндәр, аскарда булган, 2-нче ел, үзегез аңлайсыз, нинди замана. Мин әле тумаганмын. Шунда әсәй утырган, таңгы 5-6-ла туганмын, тын алмаганмын, йөрәктә дөпелдәмәгән, әмма шул таңгы 9 яртыга бер урысня кигән, әйткән, нишәптер дайте мне этого мальчика, дип әйткәндә, һәм минең менән төшкә тиктем йөргән. Масса эшләгән, һавык тыккан, йылы һава тыккан йөргән. Һәм шунда төшкәһен тип илап ибәргәнмен. Һәм әсәйем әйтә, хатта әле справка бар, онда язылган парень с того света дип алган. Парень с того света дигән справка бар, һәм минең уйлавымча бушка килмәгәнмендер бу дөньяга, ниндидер бер миссия, ниндидер. Юк, ниндидер бер моны. Һәм нимә көнем әле мин шул инәйдә тоталмаям. Ул инәй исән. Ул инәй исән, урыс инәе әлеге вакытта аскарда, базарда. Срочно табырга. Базарда һөт хатамы, онда яшелчеләр хатамы, творыкмы, минем тагылы бер иң зур миссиям дип әйткән килә. Ул инәйгә барып, моны һаумыгыз, моны 37 елдан соң һезнең алдыгызда шул малай тора дигән. Безнең бит бу юмористик тапшыру. Әлбәттә. Юк, мин нимә әйткән килә һин. Кстати, юморист булганда атайым мәрхүм мине кызыкай була дип уйлаган.
Ысын. Һәм хатта исем уйлаган. Минзифа дигән. Минең Хәзер алдыгында хамматыма Минзифа утырыр. минең атай Зөлфияны көткән. Ысынмы? Зөлфия утырыр идем. Мин Минзифа дип. Шуга Хөрмәтле тамашасы, мин ике кызык айранда утырам. Шәһид таугандан уже театральную паузу выдержал. Әйе, төшкә тиклем. Шундай хәтирә, шундай тарих. Артабан. Это прикольно, мин мына әле биш бармакта мин беренчегә мин шаһитте күпме беләм, но мин беренчегә ишетеп утырам. Бәлким һезнең дә арагызда ошо тарихты беренчегә ишетүчеләр бардыр дип уйлыйм. Бик, ну, Айда, һуңнан һин Өфөгә килдең, әдрәк укыдың да мәктәптә Өфөгә һине махсус мәдәни музыка ничек булды теге. Гомумән мин авылда бер генә син укыдым да һәм әсәй мине күтмә авылда. Ни өчен әсәең һине шундай нескә генә бала сак вакытында Өфөгә җибәрде? Бәлки, мына еллар үтү менән, элек мин аңламай торган, әмма еллар үтү менән безнең гаилә 5 бала, атай китеп барды. Һәм әлбәттә дөньяны күтәрүе әсәймә бәлки авыр булгандар, әмма әсәйм һидермәне. Мине уйлавымса, беренче класстан ни өчен мине җибәрде? Бәлки ниндидер бер сәбәп ошонда булгандыр. Ниндидер бер теге бай яшәмәне, мин хатта исләйм әсәйемде, мына кыш җитһә, өйдә мейс була, утын. Атай кеткәннән безнең утындар да маңа тәһәктә була. Һәм исләйм, төнен әсәйем ипләп торала, сабан менән сыгып китә. Тышка сыгып китәләр. Авылны урам буйлап кайбер түмәләрдә йыя. Чөнки агас салып булмайды. Һәм шуны кайтып төшкән без ярып шуны яга торгайнык. Мына шундай вакытта шул мәме һәм әлбәттә кеше итәргә уйлагандыр. Чөнки нисә кенә кыен булмаһын, әсәй мине беренче класстан, "Унда язылгайды музыка мәктәбе." Һәм әсәйем әйтә бит инде, укыган киләме улым? Әйтәм, унда йырлар игълан булганмы? Әйе, унда йырларга өйрәтәләрме? Әсәйем әйтә, әйе. Һәм хугышырга өйрәтәләрме тием? Әйе дигән әйтәм. Барам. Һәм хугышырга өйрәндең. Тукмала. Кала балалары. Юк, әйе булды. Икенче класстан калала. Икенче класстан алып Без калала. әлбәттә был менә безнең яшь балалар, теге егетләр кадәр караһа, 90-шы еллар. Һеҙнең монда плюшевый кешеләр түгел. Көн һайын мин дә теге Сипайлова битәһендә үттем бит инде. Көн һайын ниндәйдер гопниктар килеп бәйләнә. Нык бик күп хатирәләр булды. 94-нче елдан бирене ошо калала футбол уйнап, монда каланың егетләре килбында узкоглазики дип, белми, әллә хәтердә хугыша торгайдык. Әлеге мәлдә бына һин шул икенче класста укырга килдең Өфө калаһына. Шул мәлдә тагыла бәлкем яшьтәр, шулай ук әлеге егетләр, кызлар билдәле бер шәхесләр һине мен шул вакытта укыдылармы бергәләп? Бар. Әллә бар. Һөйләп китәләр. Минең әлеге вакытта аралашып йөрибез. Раил Аллаеров дигән егет бар, ул билдәле шәхес да. Ул мәкәй. Ул точно билдәле шәхес. Ул билдәле музыкантлар арасында. Нимә менән шөгыльләнә? Ул баянсы, ул милли оркестрда уйный, заманында ул Заһир Исмәгыйлев академияның Шәләпин залының директоры. Музыкантлар уны белә. Һәм шулай артабан киттек. Марсель Котоев. Динар Халиков. 5 балалы атай. Шуннан тагыла Василь Лиана Хабибуллина, Василь Гафаров. Линар. 4 күз. Әйе, һәм Линар. Василь Гафаров 5 бармак оркестрының Ошо бармагы. Иң самый төп бармак. Был Жанизаков. Был Василь. Һәм тагыла Лиана Хабибуллина, Линар Давлетбаев, Линар Халилов һәм бик күптәр булган. Менә ошо музыка колледжының укучылары гомумән бөтә ер шарында. Менә безнең чат бар. Кемдер Германияла, кемдер Кырмыскалыла. Настолько география разбросал. Кемдер Мәскәүдә. Улар бөтәһе классик яктан. Классик. Әмма мин авыл бала буларак Кем шәһитте белә, ул менә безнең хатта шаярту бар, ул Совет майданы теге эргәһендә яшәгән 94-нче елдан алып, һуңнан бит инде сәнгать училищеһына мин ушны тигердем. Юлландың. Унда минең гомумән өйем булды Парк Аксакова. Һуңнан инде бер теге одакка һуҙмай, кем безнең алдыңғы подкасттарҙы ҡарағыҙ, унда училищела уҡыған саҡтар тураһында МС Башман улар ентекләп һөйләйҙәр. Академия, теге сәнғәт академияһына уҡырға индең бит инде. Сафта алып китмәгән бит. Һәм шул Совет майданында йөргән инде. Бөтә баласа. Амна академия тураһында һөйләһәк, менә нимә әйтә алаһың? Иң үс нәмә тураһында нимә әйтә алаһың? Нимәгә өйрәттеләр? Академия? Шәп нәмәгә. Театр бүлеге? Әйе, театр бүлегендә.
Һинең остазың Таңсулпан Бабичев булды бит. Әйе. Академия өйрәтте беренче әлбиттә сәхнәлә нисек үзеңдә тоторга, сабырлыкка һәм әлбиттә олыларны хөрмәт итәргә. Һәм дисциплина һәм олыларны хөрмәт. Студент сактар иң бәхетле сактар. Сөнки сәнгать училищесында мин хәтәр Урал Каримов менән таныштым. 14 яшь училище. Тәрбиясең юк, беркемдә юк. Юк, атеге академия. Академия мен акыллы булып килдем. Мына уже Шәһид, мына һин безнең иң баштан һөйләгәндә, авыл турында һөйләгәндә һин әйттең бит инде. Йырсы булу, йырсы, йырларга дип. Ну, йырсы буларак дигәндә, йырсы буларак һин әле Билдәле түгел. Билдәле түгел. Күп тамашачыларга. Ну, йырлай беләм. Йырларга өйрәндең. йырлай беләм. Туйлар алып барганда йырлайм. Йырлайм. Нимә йырлайм? Мин Байегит. Кеше бәхетенә үрелмәгез. Сагыдулла Байегитте пародировать иткәнеңде күргәнем бар. Ярар, йырлау буенча. Ни өчен һин йырсы булып? Юк, уның битне һорау булган. Ни өчен һин йырсы булып китмәдең? Йырсылар күп тә инде. Актердар әди. Юк, мин йырлайм, әмма актерлык ягыннан күбрәк мин үҙем өчен йырлайм, туйларда, төрле табындарда утырганда йырлай тиһәләр, әлбиттә йырлайм. Абылай мен сәхнәгә сыгып, ниндәйдер. Ниндәй инструментта һин основной? Баян? Баян, пианино, кларнет, үс. Ну, курайда уйнай беләм. Шул инструменттарда уйнарга өйрәндең һин колледждамы или же училищела? Юк, музыка мәктәптә булды баян, пианино, училищеда булды кларнет һәм дирижирование, академияда булды актерлык дәресе. Менә нисек һин шундай һорау, 7 һорау менә бар бит инде. Кайбер кешеләр. Кайбер кешеләр әйтәләр, менә актер ул һөнәр түгел. Һәрбер кеше актер булырга тиеш. Менә нисек шундай һорауга, шундай нисек карайың шундай карашка? Юк, актер әлбиттә һөнәр. Менә һинең тормышыңны карагаң, бу капец инде һөнәр. Юк, менә бездә академиягә мин рәхмәтлемен. Бездә алдан ук айырга өйрәттеләр тормыш һәм театр дигәндә. Сөнки хәзер күптәр, кайбер актерлар бар, әйтмәйм исемләп, кемдер моны театрда уйнап, шул образларын алып Өйгә кайталар. Кәләш. Өйгә сыгытлар. Мин хәтта бер дус егет булды. Бездә 2 труппа, урыс труппа һәм башка һәм бер егет булды. Нык фанат инде Высоцкийдан. Һөйләшә. О хәтер нык фанат. Һәм спектакльдә уйнаганда ла шулай һөйләшә бис. Алмыгы. Тибе. Тормышта шулай. Хәтта һөйләй башласаң, һәммәгә тибе шулай. Потом китәләр сәхнәләр шулай һәм тормышта шулай һөйләшә бер. Әмма бездә айырга өйрәттеләр менә кулиссадан театрдан тышка сыккан шәһид булган. Булай образлар, гомумән театр нык һәйбәт һөнәр. Юк, менә әйткән. Менә әйтәйме бердән? Я, әйтәле. Менә әйтәк, менә театрда һәйбәт тә менә һин кемнеңдер образ уйныйң. Шулай бит инде. Урал безгә кушу безгә инде. Ушладыңмы? Шундый сахна бар иде. Мәсәлән, һин кемдер тукмаең иде. Тормышта тукмапмы? Һин тукмаең. Ягъни юк, икенче түгел. Ягъни бер тормышта тоже тукмау. Юк, убышу сахна. Тугы ярамай. Тормышта убышу булмаймы шей. Юк, сахналар. Сәхнәлә убышу. Әгәр бер-ике мин әйтә. Әгәр дә кәләшең һин әйтә. Эшләп убыштың тә. Бу бит минең эшем. Юк, бу бит образ. Бу бит образ. Улар бит Ромео и Джульетта. Һин бит Урал. Һин бит теге икенче yerдә убышаң әйтә. Бу бит репетиция. Шулаймы? Юк, шуны һәм кызык. Ярар. Менә сәнгать дөньяһы бит шундай теге зур бер нисек әйтергә, сихри дөнья. Әйдә, менә безнең актуаль темаларга күсәк, менә бүгенге көндә һин күбрәк башкорт теле фонды оешмаһы менән ниндәйдер проекттар эшләйһең бит инде, күп кенә саралар үткәрәһең. Беренче һорау, нисек һин бүтәнемәгә өлгөрәһең? Юк, гомумән алганда һин бит 2 генә әйберне әйттең. Уның бит снапта алганда. Юк, улга без күсәбез, яйлап әле. Менә башкорт теле буенча сараларга килгәндә, менә нисек һин өлгөрәһең ул бүтәнемәләр эшләргә, бүтәнемәләрдә һәм кем уйлап таба ул идеяларда? Нисек һез менә шул турыда һөйләп җибәр әле безгә бер.
Бернисә, бәлки Килә һорау. 5-7 ел элек Зөһрә Буракаева, Гөлназ Равил кызы безнең театрда уларның кызлары менән бер нимәләр төшергән, тапшыру төшергәннәр. Театрда үзеңдә нисек тотырга, акырмаска дигән. Һәм шунда ла мин ягъни теге актер буларак ул кызларга әйтәм. Айсулпан булды һәм Гөлназ Равил кызының кызы. Һәм шуна бәлки киткәндер инде, һәм унан соң нисектер безнең юлдар айырылды. Һәм башкорт теле диктанты булды бит инде. Башкорт теленә диктант язабыз. Һәм шунда әлбиттә миңа сыктылар, әйттеләр, бер-ике ролик эшләй алаңмы? Шундай. Әлбиттә бер-ике ролик эшләй алаһыңмы? Рекламалар ебәрдек, һәм шунда нисек аралаша башланык. Син әйтәм 5000. Аралаша башланык, уртак телгә килдек, фекергә килдек, һәм әлбиттә ондагы булган оешмалар агзалары минем дә нисек башкорт теленә карата һөюем. Акча түләнә. Реклама. Нимәдән башланыгыз? Коллаборация шул роликтар эшләгән. Артабан. Шул башкорт теле диктантыннан башланып китте. Һәм һөйләшкәндә һәм уртак фикергә килдек. Нитер башкорт телен пропагандалау. Һәм ниндидер бер тагыла ошо башкорт теле диктантан соң мин мөрәҗәгать иттем. Мин Уфлама дигән проект бар иде. Һәм ошо яһәттән сыктым. Ошо башкорт теле хаклау оешмаһына әйттем, әйдәгез әле, чөнки мин бит иҗади кеше. Миндәдер документтар, нимәкәйләр буенча, әгәр дә мин бөтә уемды шунда ебәрһәм, шунда нимәкәгә миңа иҗадым урын калмай. Миңа өсөн кирәк команда, кемдер нимәсенә җаваплы, кемдер матди яктан, кемдер студия, кемдер минем уем иҗат өсөн генә. Һәм әлбиттә, Уфтанманың нисә тапшыру булды? 10 кисә булды. Яшьләр театрының кафеһендә. Һуңгы бuna кисә булды. Ишатагай мәрхүм Яхиндин кисәһен хәтер кисәһен оештырдык. Бик шундай матур булды. Һәм һуңгы безнең проект ошо башкорт теле хаклау оешмаһы белән бергә ул бит тел бистәһе. Тапшыруы бик әллә бuna елы комментарий бик матур. Һөйләп китәләр тел бистәһе турында. Инде проект нимәһе менән гыйбарәт актуаль. Мин максат үләде. Беренче момент калаларга башкорт балаларына без тыймадык. Нимә әйткем килә? Минем теләк булды райондагы балаларны сыгарга, башкорт балаларны райондагы, үзебезнең райондагы балаларны сыгарып әйтик. Кайда сыгарга? Социаль селтәрдә күр. Юк. Тупага. Социаль селтәрдә күрәтә. Әлбәттә күрәтә. Саралар күп, районда бер нәмәләр юк. Бит карайбыз теге. Шул тапшыру була, был бала барысы. Шул бер бала бит. Тамырда йөри, бында йөри, тегендә йөри. Райондагы балаларны сыгарып, уларның күңелен күреп дигәндәй 10 тапшыру эшләнек. Нисә бала катнашты? 8-9 бала булды. Һәм монда бер төрле дөньяга булган актуаль сорауларга җавап эзләндек балаларның күзлек ашы. Хәзер әйдә һөйләп үтәйек. Ул кайда интернет селтәрендә? Бәйләнештә селтәрендә кайсы төркемдә карарга була? Башкорт телен хаклау һәм үстерү оешмаһының битендә. Шуга әйдәгез бергә инеп караек, дуслар. Мин дә караманым. Карап сыгып, онда бик тә дин тураһында бар, хаулык тураһында бар, кем ул президент дигән кызык монда җаваплары бик үзенчәлекле хәтем сыр тидәрме? Кайсы аптырап калдым. Нимәгә? Сыр тидәрме? Президент. Сыр, президент. Мин аңламай. Күрәгез, юмор кимәле. Милли яшьләр театрында. Хулпанрак. Ярар, артабан. Ниндәй тагы эшләр? Менә Хатабыч булып йөрәһең бит инде. Салават Юлаев. Кстати, Хатабыч булып йөрәһең. Хатабыч йөрәй башлаган, Салават Юлаев чемпион булмады бер вакытта. Юк, Хатабыч булып шул образды уйлап табуың, Салават Юлаев хоккей клубы менән эш башлауың нисек башланды? Кайсы мәлдә һин шул Мына шундай не булырга тиеш. Салават Юлаев хоккей клубының нисек килеп сыкты? Талисманы тип. Талисманы шундай. Нисек Куница бар бит инде. Салават Юлаев гербта. Ничек Салават Юлаев, ничек башкорт батыры образында түгел, именно Хатабыч. Хин битендә грим, бурык, нәмәне хин как бы видео образы. Алар батыр менән килделәр бит ул. Юк. Мин ул хәлдә эшләйм ул теге шәһид менән бер егет батыр образында килделәр дә утырдылар да. Оннан шәһид торып калды, батырды нисектер. Не согласовали. Батыр пошел клипы снимать.
Әйткәндәй, Батыр Галимов Витамедиа турында булды. Һез әгәр аңламаһагыз. Отсылочка. Отсылочка. Хаттабычка килгәндә, театрда эшләйбез бит инде һәм халык кайсак кайбер спектакльләргә гомумән 100% кайбердә йөрмәй бит инде. Һәм уйлап утырдым да, Өфөлә кайһы урын иң күп кеше йөргән урын кайда? Вокзал? Уфа-арена. Центральный Ул рынок. вакытта арт квадрат Үлек булмады. бала. Ул арт квадрат бер мәле юк инде. Уфа-арена. Хайда Уфа-арена. Һәм без сыктык, шундай тәкъдименнән әйттек, әйдәгез, безнең театр һезгә нидер бер образ күрһәтә. Нидер образ. Коллаборация. Это театрның исеменнән булды. Һинең исеменнән булмаган. Юк, театрдан булды. Һәм улар әйттеләр, ну әйдәгез, соң килеп карагыз дип бит инде. Һәм мин йөренем, образ эзләнем, халат таптым, ошо әйтик кәпәс. Һәм бардык. Баргайнык. Еңдиләр. Мин ултырам бит инде. Камера иңгәсә клубта күрделәр. Һәм шуннан беренче минуттан безекеләр индерә. Халык, вау! Кемул! Причем шәһид минеңсә һин Хаттабыч дип барманың, бабай дип. Юк. Комментатор Хаттабыч дип әйтте. Шуга был мин исләм ул мәне мин Шәһид. Исемдә юк инде, просто Шәһид образ. ишә бире. Азамат Муратов әйтә Хаттабыч. Һәм киттеләр барды. Һәм нимә хакында шул булдылар? Икенче тапкыр килмәгәйнем, безекеләр еңелде. Кешеләр хорай. Кешеләр хорай. Кайда Хаттабыч? Шуннан Хаттар ядалар. 4-5 тапкыр тагы да бер килгәнем. Беренче периодта һәм сыкканым тура эфирдан хорай, тура эфир бара. Әйттеләр: "Хаттабыч, какой будет счет?" Унда бер авангард уйнайбыз, ислим. Һәм уйламайса әйттем. 3-1 тинем. Вот набум. Ә безекеләр еңелеп барайны 1-0. Вот чист набум 1-0, өскә 1 тинем. Вот инде бултырдык. Икенче период китте, 1-1 булды. 2-1 булды, өссе периодта 3-1 итеп куйдылар. Прямой эфирда. Мин аптыраным. Кайтканы бәйләнештә әлләсе күпме кеше добавляться итә. Бында сакыра, бында кил. Әйдә безне Питерга алып барабыз, СК менән. Сами отвезем. Әйдә Челябі, әйдә Магнитогорскка. Бу әйдә безнең тип. Шуннан Подожди, был һиңа Салат Юлаев хоккей клубының бер менеджерлары сыктымы связьга шат әйттеләр миңа или просто кешеләр болельщиклар, көйәрмәннәр. Һәм әлбәттә Салат Юлаевка булды шундайдыр инде. Уңайлы мәл. Дополнительно. Уңайлы мәл, шоу. Һәм әлбәттә унда бер кызыкай эшләдем. Без уны эшләй башладык. Лилия кызыкай менән эшләй башладык. Ул хәтта миңа яртыган тирмә эшләп куеп, унда безнең четко барайны. Минуты буенча касан килергә, касан сыгырга, касан карарга, унда бит сценарий бар иде. Әмма ул кызыкай бәлки авырга калгандыр, бәлки эштән киткәндер дип әйткән, бәлки бүзәккә кайткандыр микән, белмәйм, но эштән китте. Һәм хәзер һин шылтыратаң, мин киләм, алар әйтәләр. Яра кил. Юк, үзләр сакырлар касан килгән диләр. Әйттем, киләм, килгәм килмәһә килмәй. Ну, шундайрак. Әлеге вакытта хоккей клубы менән буна һин һөйләгән бит шул тирмәгә куеп ниндәйдер мына стадионный тур һәм эшләп балалар өчен ниндәйдер булырга мөмкинме? Әмма нисек менә хәзерге хоккей команданың җитәкчелеге менән нисек бәйләнеш? Эштәр нисек бара? Пока бик шәп түгел. Юк, менә өстен барлыкта әйткәндә карагыз. Шулык менә футболда алайык. Хоккей түгел, футболда алайык. Футболда мин Илһам хоккей карамай. Карамайм. Хоккей карамайм. Карамайм. Хоккейды тыңлай. Ул диджей. Кара, әйткәндәй, футболда менә көйәрмәннәр йыелгандар бит инде, һәм теге уендың башы алдынан сыга символ, талисман сыгала, стадионда теге халыкты сәламләй дә и үтеп китә. Но онда весь уже теге согласовано, весь сценарий весь әзерләнгән. Шул эшкә нисектер хоккей Салат Юлаев хоккей клубы менән шундый мәлгә тиклем итергә һөйләшүләр апарманыңмы или апардың, но улар как-то үзләре пока явап бирмәйләр. Юк, менә әйтәм дә Лилия кызыкай булган, без уны алып бардык. Касан ул хатта мине сакырайны, товарищеский матчка сакыргайны, булган. Не просто һинең присутствиең, то есть булуң. Именно бер менә болга сыгып дигәндәй. Менә әле һөйләштек бит, пока итәкчелек белән бәйләнеш юк. Булгайны Лилия кызыкай, бөтәһеле унда уже официально әйткән килә, булгайны. Болга сыгып сценарий буенча. Икенче периодтан соң шунда барырга, буның менән бергә күп касан һиңә камера килә, без булгайны. Әмма ул кызыкай һәм уның командаһы
PR отдел икен алмашынды. 10 ел элек. Әйе. Был хатта башка бак дияһәң мин 10 ел үтеп киткән. Менә Саватулаев хоккей клубының җитәкчелеге безне караһа, әйдәгез артабан тергеҙәйек һәм матур итеп стадионный тур эшләйек. Әйе. Без һеҙҙә хоккей клубында ошай боҙ уртаһында 5 бармаҡ шоуҙы төшөрәбеҙ. Идея һәйбәт. Һәм әйдә теге бер Ғаилә тураһында. Әйе, ғаилә тураһында бына. Ғаилә тураһында. Һин үҙеңнең кызларыңды хәзер күрһәтәһең бит инде. Өйдә булган нәмәләрҙе теге төрлө селтәрҙәрдә нисек куркмайыңмы күҙ Шәһит. Гомумән алганда һин ғаилә, һин балаларыңды төшөрә өлгөрәһең. Балаларың менән ниндидер сараларда катнаша өлгөрәһең. Футблогер. Анан тыш һин үҙең катнаша өлгөрәһең. Һинең берәй бәлким ҡатының менән кәләшең менән тигәндә берәй һөйләшкән барҙыр, берәй график бармы, план бармы, или улай түгелме? Нисек бына? Иртәнсәк Шәһит Хамматов торҙо, уянды. Нимә башына килде, шуны эшләй башланым. Или нисек китте? Юк, әлбиттә пландар бар. Төҙөү план, ну, Иртәнсәк тораңдар. Так төшөрәм бер рилс, шулаймы? Юк, балаларға килгәндә, мына Ҡасан илһам килә. Вот, шундай моменттар була. Теге балалар ма әле ваҡытта теге ныр етди именно вот социаль сетьтәрҙә бомбить дигән уй юҡ. Хәҙрия аңлаймы ул атаһы блогер булған? Юк, ҡарай ул бына. Контентыға юк, әйҙә төшөрәйек дип әйтәме? Әйе, ҡарай ҙа бына яңыраҡ бына ауылдан Өфөгә килгәндә ул телефонда алла ҡайберҙә төшөрә башлай. Сәләм. Күптәре һалмайым. Күптәре архивта бар, әммә ҡараһаң ҡыҙыҡ. Бик үҙенсәлекле төшөрә. Белмәйем, ваҡыт үтер әле улар нисә? Йәштәр тиепсез. Бәләкәйҙәр. Бәләкәсенең исеме? Камила. Күҙ тейә тип ҡурҡмайым. Юк, бына һин ысынлап та күрәтәң. Һине күпме кешеләр интернет аша ҡарайлар. Теге күбеһе ысынлап та әйтәндә, урыс телендә әйтәйем, переживательләр, күҙ тейер тип, нитер тип дигәндәй. Һин шундай уйҙар башыңа килмәйме? Юк, мына иң бөйөк һүҙ бар, сама тигән һүҙ бар. Сама тигән, ғөммә бөтәбеҙ ауырыйбыҙ. Шулай бит инде. Бөтәбеҙҙең дә кәйефе юҡмай. Бөтәбеҙҙең дә кәйефе. Юк, мин ауырмайым. Ауыра юҡ түгел. Бөтәбеҙ асығабыҙ, бөтәбеҙ яратабыҙ, бөтәбеҙ һуңлайбыҙ, бөтәбеҙ ирешәбеҙ. Ғөммән кеше. Ғөммән кешенең бөтә нәмәләрҙә үтәбеҙ. Әммә була шундай ваҡыт, бына бер тапшырыу бар. 5 бармаҡ тигән. Рабы суеверия тигән. Рабы суеверия. Ондай кешеләр Ниндәй каналда? ТВ3. Ул документаль. Ул кеше әгәр дә яңғыр яуһа, ныҡ теге мөкибән китеп ныҡ суеверияға биргән кешеләр бар ул, который берҙән балаһы сөскәрә, күртейе. Юҡ, ул бөтәме ошонан килә тип уйлайым. Шуға тағы сама күҙ тейеү тигән әйбер юҡ. Мин юҡ ышанмайым. Ну, аныһы булды, аңлашылды. Күҙ теймәй. Һәм әйҙә әҙерәк пландарың тураһында ижади ниндәй мына киләһе ярты йылға ниндәй пландар? Ну, әле әйтте бит, уның теге график бар, пландары бар тип әйтте. Юк, мына театрға килгәндә онда репертуарҙы ҡарарға кәрәк. Шәхси. Йәштәр театрында нисә йыл уже? 15 йыл. 15 йыл. Шәхси пландарға килгәндә. Ниндәй проекттар көтөлә беҙҙән? Шахсан үҙемә килгәндә бына 5 йыл элек эшләгәйнем Береков дигән үҙемдең беренсе шундай театральный стендап форматындағы бер әйберемде. Ҡарамадығыҙмы? Килмәдегеҙме? Инсан мен түгел. Инсан булырға тейешме? Заһит булды. Береков ҡараным, автобиографический. Ну, әйе. Бардым. Әйе, 5 йыл элек булғайны. Һәм быйыл Алла бирһә, һеҙгә әйтәм. Мен нимә әйткем килә, Алла бирһә, пока дежур гына һүҙе, дежурный минең донъям тигән, шундай театральный стендап форматындағы ниндәйҙер фекерҙәрем, эҙләнеүҙәрем уже атай булараҡ. Ул ваҡытта мин атай ғаиләмдә обновляться иткән ваҡытта һәм хәҙер уже 2 ҡыҙҙың атаһы булараҡ ниндәйҙер тәжрибә, тормош тәжрибәһе, ниндәйҙер юғалтыуҙар, кисереүҙәр ҙә аша Алла бирһә минең донъям исемле шундай бер форматта сара уҙғарырға. Ярар. Ғаиләңә килгәндә 2 ҡыҙыҡай нисек булдымы или малай теләйем? Теләйем. Һин малайым? Аны ҡыҙыҡай малай. Малай нисек эшләргә? Бер йәш, Ильяс. Юк, нисек эшләргә? Яра, аныһын беҙ аныһын һәр бер тапшырып эшләргә ул мына Илһамдан һора. Һинең килә малаймы? Минең 2 малай бер. Нисек? Бөрйәнгә барғанмы?
Бүренге бараһың да, что палатканы асаһың да. Юк дисең. Кысқараһың. Халява найдись. И андай немеке, анда күп деме. Мен Май сатып ала. Аюга кунакка барып киргер керек. Куян менен халық хорошолар. Бобровая струя. Мен нык теләйм, малай. Алла бирһә. Но һин теләң, катының юк демәйме? Айһылу иң мөһиме теләһен. Айһылу, әгәр караһаң, Шәһид малай көтәүдә. Без дә көтәбез Шәһид менән бергәләп. Шәһид, пландарында әйттең. Артабан спектакль төшергә тиң битендә, әйме? Спектакль төбендә теге үзеңнең минең дөньям дигән моноспектакль. Шулай ук тагыла интернет селтәрендә мол или нидә бер бина Vine или бер мини sketch.com һинән бер нәмә шуның мара көтелмәйме артабан? Шуның турында уйламайыңмы? Һин бит актер, һин Бедик менән бер нәмә уйламайыңмы эшләргә тә? Һин вообще бер нәмә уйлайһыңмы? Юк, нимә кызык менә әле театрга килмәгәндә яй барышында төрле нәмәләр идеялар төрле рольтар төшергәләр күптәр әйтә Шәһид һин шәп ахватында күтәрмәсен шундай нәмә эшләмәйң ти шуны да күрәтмәйң ти нужно же плюс 18 мне нужен хайп дип күптәр әйтәләр бит инде әлбәттә ул на грани булырга тиеш чөнки юморның үзенең һәрбер тәрбияләргә тиеш дип уйлыйм чөнки әлбәттә мин могу әллә ничек кенә хайп дигән могу әллә мәшләргә но это такой миг кенә 5 секундлык кына миг а вот ниндидер бер интеллектуаль югары интеллектуаль юмор эшләр өчен менә яйган унда уйлар килә менә театрга килгән менә репетиция вакытында ничә шул уйлар югалалар төшергә килмәй чөнки ул тора монда репетиция образ урында монда Нәгыйм Нургалин уйлайың образды уйлайың эзләнәһең шул уйлар нидер Рушана Бабич уйлар әллә кайда китәләр яшьтә идеялар бар дип команда кирәк Команда кирәк, снапта команда кирәк. Чисто на энтузиазме, хата театрга килгәндә бер нисә ел энтузиазм йөрнек. Ай, бер актердар, бер ике силы. Аны шуның уйлыган команда кирәк. Уйлар юкмы, Шәһид, менә 15 ел яшьләр театрында эшләнең, артабан юкмы, уйлар икенче театрга. Юк, икенче театрга или же Мәскәүгә. Рус драмага. Мәскәүгә сыпты, һин бит актер, но һин бит югары ниләрдә. Нисәләр ел элек менә ундай мода булгайны бит. Театрдан театрга күсү. Хәзер ничәптер мин, ничектер бер театрга килгәндәр икән эшләйләр. Шулай. Минең идеям бар, гомумән милли, беренче шәхси театр. Шәхси, шундый бер иҗади майдан эшләргә. Театр булһынмы? Шундай менә аңлайһыңмы? Нисек? Балалар өчен мәсәлән, таңмадан әкият күрәтә балалар өчен үзебезсә менә. Елларга. Чөнки менә һәрбер театрның бар үзенең репертуары. Шулай бит инде, үзенең есть план. План. Һәм шул пландан ситкә сыгыпмай. Нисек кенә мин теләһәм нидер әкият куярга, әмма есть план. Декабрьгә тиклем 4 спектакль куярга. Ә һин теләйң тагы бер әкият куярга, ягъни бер сара эшләргә. Юк, план бар. Булды. И всё. Нисегрәк була ул? Частный театр хымак, понимаешь? Шуңа инвестор кирәк. Театр, сатира и юмор. Шуның мак бер. Чөнки менә Мәскәүдәге менә Безне караһагыз, инвесторлар. Менә әлеге менә акча бирегез. МХАТ театрда бар инде, улар бит бөтен кайдан сыккан? Подвалдан сыккан. Современник. Улар менә йылганда единомышленники. Улар эшләгәннәр үзләре, дәүләт театрларында, әмма эштән соң улар йылгандар подвалга, унда сашкандар. Әмма Олег Табаковтан китабын укыган, унда күптәр түдалманы. Күптәрдән гаиләләр таркалды. Әлбәттә сәнгать корбан талап итә. Күптәр да төнгегә кем ултыргандар, иҗат иткәннәр. Һәм ошнан сыгып, әлегә вакытта ошы МХАТ һәм современниктар дөньядагы иң дәң бренд, иң дәң Шул Высоцкий һинә. Менә улар бөтен табаки, менә улар бөтен подвалдан сыккан. Әмма унда кемдер яшел еланма мавыгып әрәм булган. Әмма ошы касса килеп, хәзерге вакытта ул бөтен дөнья табакерка менә ошы. Әйдә эшләп карайык ул. Димәк, актердар, язылып безгә. Шулай хөрмәтле тамашачылар, инвесторлар, әгәр дә булһагыз, безне караһагыз, без әлегә белеп калдык. Шәһид Хаматовтың уй фикерләрен һәм шулай ук творческий инициативаһын творческий инициативаһын тормышка ашырыр өчен безгә кирәк всего лишь подвал. Һез белһәгез подвалдың бер һәвәт кенә подвалдың адресен әйтегез, языгыз безгә. Без шунда Шәһид Хаматов белән бөтен виз командадан барып утырабыз. Һәм Алла бирһә, бәлки снапта бездә шундай мощный бер шул башкорт комедия стайл. Всё. Һөйләштек.
Ғаиләләр тарқалмаһын. Ғаиләләр тарқалмаһын, балалар аталы әсәле булып үссеннәр. Хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, тугандар. Безнең мән бүген булды. Безнең якын дусыбыз. Һеҙҙең яраткан гына актерығыҙ. Башҡортостандың атҡаҙанған артисы. Һәм атҡаҙанған Хатабычы. Халыҡ Хатабычы. Шәһит Хамматов безнең менән бүген булды ҡунаҡта. Зур рәхмәт уға. Әлбиттә, безнең һәр бер тапшырыуҙарҙың ваҡыты һаналған тигәндә ваҡыты бар һәм шуға күрә без рәхәтләнеп ултырып һөйләшә алмайбыҙ. Но мин уйлайым, тағы ла берҙе Шәһит беҙгә ҡунаҡҡа килер тип. Зур рәхмәт. Урал Кәримов, Илһам Ешкенин һәм әлбиттә безнең бүгенге ҡунаҡ, безнең биш бармаҡтың иң төп бармағы мынау, иң ҙур бармағы Шәһит Хамматов. Зур рәхмәт Шәһитгә. Рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Үрсик. Үрсегеҙ.